Под наши аплодисменты на праздничную линейку приглашаются ученики 11 А класса. Классный руководитель Мухаммедшина Райля Разяповна. Приветствуем учеников 11 Б класса. Классный руководитель Тимирбаева Милявша Рузбековна. Деген спортта гел беренче егетләренә ягезәле егетләр бәйгесендә 2-3 ел буе беренче урынны бирмәделәр. Кызлар олимпиадада булмасын ул район күләм, булмасын ул республика, халыкара күләмендә дәген җиңүче кызларыбыз безнең мәктәпне бу ел инде соңгы тапкыр соңгы звоногына җыелдылар. Югары окуятларын тамамлагач сезнең туган төбәгебездә тирәчедә көтеп калабыз. Кайтасыз дип ышанабыз. Безгә белемле, заман белән бергә атлаучы яңа мәгълүмати технологияларны белүче, эшлекле һәм фикерләр булган белгечләр кирәк. Креатив яшьләр кирәк. Тормышны алга бара торган идеяле. Тормышлы идеяләр алып бара инаны. Сез көчле үзегезгә ышанган батыр идеяләр белән янучы яшьләр һәр чак яңа берләргә омтылыгыз. Ирешелгәннәрдә туктап калмагыз. Туган мәктәбебезне, укытучыларыбызны һәм яраткан әти-әниләребезнең янында һәрвакыт булыгыз. Я уверена, что каждый из вас вписал свою строчку в историю Тюричинской средней школы. Дорогие коллеги, спасибо вам за этот путь, пройденный выпускниками. Каждый из вас вложил свою душу, частичку своей души. И, конечно, каждый был настроен воспитать молодого, активного, прогрессивного члена нашего общества. Укучыларыбыз, biz бүген әти-әниләр сезнең алдыгызда баш иябез. Шушы безнең балаларны шушы көнгә хәтлек җитәкләп китердегез. Ан белемнәрегезне аларга бирдегез. Үзегезнең көчегезне, төннәрегезне кызганмадыгыз. Нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә балалар хәлгә калсалар да, һәр вакытта да сез безгә ярдәмгә килдегез. Мы желаем вам, чтобы у вас получилось, чтобы вы максимально хорошо сдали экзамены и чтобы каждый из вас нашел свое место под солнцем. Не увижу я и весь твой смысл для меня в невидимых тонах. О школьной жизни. Право дать этот звонок предоставляет выпускнику 11 Б класса Аязу Тимирханову и ученице 11 Б класса Адиле Сагировой.